2014 yıl 20 dekabr Qozon. Piramida. Hayırlı kiş dostlar. Şoubuz tapşırıvan başlayız. Hem bugungi çıkarışımızı biz tulusu bilen Tatar Jiri 2014 festivaline bağışlayız. Demek bizning jırçılarımızın kızıklı çıkışları, kızıklı engemeler. Sahne arttı, altın barslar, nominantlar, laureatlar, hem tağın figürler. Barısı da bugungi çıkarışta. Aydagiz, başlayalım. Dostlar, indi көрәсез Piramida foyasына тамашачылар әкренләп җыела башлады. Әйтергә кирәк, көз башында ук билетлар сатуга чыга һәм иң тугры тамашачылар Татар җырына кем белә барасын, кайда утырасын алдан ук кайгыртып куя. Декабр башында инде билетлар калмый дисәң дә була. Исәннәрмесез, сезне инде Татар җыры фестиваленең иң тугры тамашачылары дисәң дә була торгандыр. Biz bunda eşke kelgen şekilde kilemiz indi. Yıl sayın siz biride, hem indi ndidir bir özüne göre beyede bir alasız elegi festivalge mine ütken yıllarga korap. Nasıl deyip ait alasız? Konkurensiya arta başladı. Elek Tatar jiri birden bir karap turgan Tatar jiriydi. Hazır ondan köre başkalar işi başladılar ana. Kimdir kaytırşıra, kimdir ondan uzırga tırışıp şoğa köre. Min bugün kilümde sebep şunda niçin iken ütkenler bilen deyip. Başka festivallerle çağıştırma. Ne özgerişler buldu iken deyip. Kasiyaktan kaytırşıra, kasiyaktan ağara iken deyip şoğa köre çağıştırıplar sebep bula başladı sınıf vakitte. Bu festivalga birinci kiloguz mu? Yok, birinci kilobuz tügel. Mine anan bu yıl 15 yıllığı. Bir 15 yıllığına bir 10 tapqır kilyen bizdir. Demek indi sizni şunçılap tuğrı tamaşaşı deyip aytırga bola Tatar Jiri festivalinin. İyi aytırga bola. Çünkü bit indi mında yılı boyuna jırlangan jırlar, yılı boyuna halkның мәхәббәтен казанган артистларыбызның işine yumgaklау нәтиҗәсе шикелле бит инде бу концерт. Шуңа күрә бик тә монда катнашасы килә, аларны якыннан тыңлыйсы килә, күрәсе килә. Менә балаларыбызга бик рәхмәт. Алар күп вакыт билет алып безне шулай хөрмәт итеп шатландыралар. Менә мин бик шат бүгенге көндә менә шушы бәйрәмгә килеп, шушы башка кешеләр белән бергә шушы безнең сәнгатебезнең ирешкән уңышларына шатлануыбызга. Күргәнегезчә, Татар Jiri фестиваленең аудиториясы бик киң. Монда яшьләр дә бар, өлкән буында килгән. Һәм күрәсез, апалар да, абыйлар да, кыскасы бернинди дә киртәләр юк. Татар Jiri фестиваленә килдегез. Я кунакка чакырдылар. Менә 11 ел режиссер идем монда. Хәзер менә вакыт җитте, китәргә вакыт үзем киткән инде. Менә хәзер кунак итеп, почетный костюм чакырдым. Тамашачы булырга да вакыт җиткәндер. Рәхәтләнеп, залдан сәхнәне күзәтергә тамашаны шулай. Я. Нәрсә булды икән карыйсы килә. Үзегез менә татар sanatының җырчыларын яратып тыңлыйсызмы? Яткан җырларыгыз бармы? Бар, бик яратам. Җырчылары да бар, җырлары да бар. Аны күп кеше әйткән була инде. Җырлар юк, җырчылар юк. Бар, бөтенсе дә бар. Заман таләбенә җырлыйлар. Заман шулай таләп итә. Татар Jiri фестиваленең иң беренче алтын барсы сын буларак түгел, брошка сыман булган. Былтыргысы менә мондый кыяфәттә булган иде, инде быелгысы нинди? Сез аны һичшиксез бүген күрерсез. Nişik jırlamasın bişik, sen dağlarına hürde. Dağ bişikte üsteminde, sizilmimeni berde. Nişik jırlamasın bişik, sen dağlarına hürde. Dağ bişikte üsteminde, sizilmimeni berde. Gülnaz, Azaliya, Alina, Ilmira, Landış, Ilvina, İrken, kıskası kızlar bilmem kısımda hazır әзірлік процесі бара. Ничегрәк микән анда хәлләр, әйтәгез бергә карыйк әле. Сәлам барыгызга да кызлар. Хоп, менә безнең каршыбызда Ләйсән, сәлам Ләйсән. Барысы да менә бик дулкынланып әзерләнә, мин күрәм. Син тыныч кына утырасың. Мин тыныч кына ялтып утырам, чөнки әлегә репетициядан кирдем. Бүген юбилей концерты Татар Jiri фестиваленең. Син әлеге фестивальдән нәрсә көтәсең? Бүгенге фестивальдән, бүгенге концерттан искиткеч матурлык көтәм. Матур сәхнә бизәлеше, матур күлмәкләр, матур җырлар, әлбәттә барысы да булыр дип өметләнәм. Татар Jiri сәхнәсенә беренче тапкыр менгән көнне хәтерлисезме? Ничәнче елда булды бу? Әлбәттә хәтерлим, бу 2003 елда, декабрь аенда иде. Һәм инде мине сәхнәгә алып чыккан яшьлегем шимәләре белән беренче тапкыр алтын барсымны алдым.
Һәм бүген инде Алла бирсә, без нинди алтын, ничәнче алтын барска? 7-нчесе булачак. Менә бит инде 7-нче алтын барста синең коллекцияңдә булачак икән. Бу алтын барслар кайда саклана? Аларның махсус берәр урыны бармы? Әлбәттә бар, алар безнең өйдә бик матур күренеп тора торган җирдә, бөтен кунаклар килгәчнең күрә торган җирдә сакланалар. Инде бүгенге фестивальдә кайсы җырың яңгыраячак? Бүген бит инде махсус теге тамашачылар сайлап алган җир яңгырый, шулай бит. Бүген кайсы җырың? Әйе, бүгенге кичтә инде минем Ленур Зәйнуллин иҗат иткән Кем гаепле дигән бик матур җырым башкарылачак. Эзләп йөрим таныш булынырдан, бергә яккан ушак урыннары. Йөрәгемдә дерли ушак булып, сине кабызган сөйгән яры. Аерылды юллар кем гаепле, әллә инде язмыш үземә. Мәхәббәткә хырау булып төшкән, әллә инде ятлар сүземә. Без инде аңлаугызча егетләр гримеркасында, ләкин монда егетләр дигәннән егетләр бик аз. Ишәү Руслан, Рамил һәм Илдар алар арасында ничекләрсез ачыламасагыз, синең иң өлкәне турай бутыр. Үрәкат. Әлбәттә инде Илдар, синең буйда ничәнче алтын барсың? Булат. Санаганың бармы? Санаганым юк, ләкин теге өйдәгеләр буенча гына беләм. Соннары быел 8-нчесе була икән. 8-нче. Алайса, шундый сорау, син бүген нинди образда пәйда булачаксың, беләбез инде, син лирик җырчы егет безнең, әйме? Бүген нинди синең анда этик сәхнә бизәлеше һәм дә номер нинди куелды, подтанцовка бармы? Так, минем биючеләр юк. Алдан ук әйтеп куям. Ләкин мин үзем шул инде лирик образда булачакмын. Теге быел теге гомергә дә бер тапкырда ни тапканым юк иде. Теге күбәләк дип аталган, бабочка. Бабочкадан чыгасың. Бабочкадан чыгам. Мин шундый хыялымны тормышка ашырдым быел. Аллага шөкер, ниһаять. Теге сәхнә артында зур телевизорда мин карагайдым, күк йөзе зәңгәр күктә һәм болытлар, ак болытлар була. Шулар арасында нәрсә дип җырлап бирәчәксең? Сәргә бирелә идем мин дип җырлап бирәчәкмен. Күпләрнең анатылы хисләре, рәхимсез язмышлар шикләгән, йөрәкнең серләрен шишәргә нигәдер кыюлык җитмәгән, йөрәкнең серләрен шишәргә нигәдер кыюлык җитмәгән. Ел буе көткән вакыйга, Татар җыры башлана. Каршыбызда пәйда булды бүгенге тамашаның алып баручылары. Гөлназ Сафарова, хәтта менә Айваз да кызлар гримеркасына килеп эләккән ничектер. Кәефләр яхшы, әзерләнәбез, көтәбез. Сер булмаса әйтәле. Кайсы көннән бирле әзерлек процессы бара әлеге масштаблы грандиоз тамашага? Кайсы көннән бирле дип без теге татар җыры биткәннән соң гадәттә инде гыйнварны ял итәбез дә февральдә яңа планнар белән идеяларны уйлый башлыйбыз. Дөресен әйткәндә, Айсул, әлбәттә әзерлекләр көчле барды һәм менә әлегә кадәр без саналы минутлар калганда да хәтта менә әзерләнеп утырабыз. Чөнки татар җыры масштабы ягыннан, үзенең булу ягыннан бик зур фестиваль, шуңа күрә бер секундта рәмгә уздырмыйча, менә Гөлназның әлегә чәчен ясыйлар. Мин хәзер текстны укый торам, аннан соң Гөлназның битен һәм чәчен ясаганда Гөлназ текстны тотып алып, аны укый тора. Шуңа күрә уңышлар теләгез безгә, уңышлар теләгез. Нигә әле нигә сорамыйсың, сөю
Биттән көткән идем шулай ук менә әлеге җыр алтын барслы булсын дип котлыйбыз, яме сине. Рәхмәт, бик зур. Һәм инде синең образыңны бу кем уйлап чыгарды, образны тектерләрме, сатып алдыгызмы дип? Бу стилистлар образны миңа киендерделәр инде дип әйтәсем килә. Ретро стилендә 60-70 елларда. Тамашачынчы кабул итте сине. Җылы. Сагынганнар. Сагынганнардыр дип тә уйлыйм. Мин дә аларны бик сагындым. Дуслар, без китек сезнең белән монда инде. Күреп торабыз Гөлназны. Гөлназ, исәнмесез, хәерле кичләр. Иркә килә, Иркә. Иркә Илдар Әхмәтов монда мин хәтта күрдем. Илдар Илдар Хакимов бергәләшеп хәтта селфи ясадылар. Илдар, сиңа ничек Иркәнең образы син әйтеп уза әле? Так, образымы? Аның образы сиңа ничек? Иркә булып сөтеп тора менә. Алтынчы элемент ялыйта дип әйтәм, ничек дигәндә. Молодец, миңа ошый. Бераз миңа ошый шуна. Мондый кием белән нинди җыр башкара дип уйлыйсың? Монда нәрсәдер үзергә кирәк капитально. Иркә өзәчәксеңме? Сәхнәгә чыгып. Тамашачыны. Как обычно. Жир белән булмаса, костюм белән булса да, аның белән булмаса, хотя бы прическа белән булса да. Минем космос белән монда ни элемтә торам мин. Там спутнигың көйләнгән. Ашамый, булан бүгезен ашаган. Икенче тап. Менә хәзер кияүгә чыкканларда барлыкка килә башлады шуңа күрә. Аптырашат калмагыз иптәшләр, мин кияүдә ятам. Иркә, син җырлап бетергәч, сәхнәдә бер 3 минут басып тора әле, әмма сине фотога төшерсеннәр, хәтерле яклап. Торам, 4 минут торам. Сөйләштек. Уңышлар сезгә, икегезгә дә. Дуслар, безнең каршыбызда Татар җыры 2004 фестиваленең баш режиссеры Ирина Вален. Ирина, сколько дней уже не спите? Сразу вопрос. Это секрет. Вообще уже долго переживаю, да. И вообще на фестивале Татар җыры вы первый год главный режиссер или до этого еще уже были как-то опыт? До этого в качестве помощника режиссера работал в прошлом году. С кем? С Эльдаром Хайруллиным. Очень понравилось. Это очень большой опыт для меня, как для режиссера начинающего. Вот. Такой масштабный фестиваль. Масштабный фестиваль, да. И я рада с татарскими звездами поработать. Для меня это тоже новое качество. Вот. Все интересно. Трудности, которые есть, они тоже интересны. А согласились сразу, когда вам предложили стать режиссером? Еще раз думали, там недельку, несколько дней? Не побоялись? Я сразу согласилась. Побоялась, но согласилась. Меня закаляют трудности. Мне нравится, когда есть задачи, которые нужно выполнять и которые перед собой ставишь и достигаешь цели. А вот работа со звездами, были они капризные? Кто-то из них? С кем удобно работать? Кто-то капризничает? У кого-то, ну скажем так, есть немного болезнь, которая называется звездная? Я бы не заметила большой звездности у татарских артистов. Все мы люди. И тот, кто ведет себя с некой, может быть, с неким недоверием, то имеет на это право. Потому что они артисты, они к этому долго шли, они много работали. Вот. Ко всем я стараюсь относиться с уважением и с пониманием. А у кого самый интересный номер сегодня? Постарались все номера сделать самыми интересными. Я не могу какой-то один номер выделить. Они для меня все как родные, как дети, которые рождены. Достар, беренче мезгилдән монда бу ишектә Ландыш Химаҗанов пәйда булачак. Һәм без инде аны эләктереп, менә монда интервьюга дип, әңгәмәгә дип алып киләчәкбез. Шуңа күрә игътибар ишеккә. Менә бит ул әйтеп тә бетердем, Ландыш үзе дә чыкты. Ландыш, котлыйбыз сине. Чираттагы алтын барс менә киләле, монда киләле бас әле менә монда. Ландыш, без сине инде котлыйбыз әлеге алтын барс белән тагын бер кат. Иң яхшы танцеваль проект. Бу ничәнче барсың?
6-нчы бугай. 6-нчы әнченче тапкыр иң яхшы танцеваль проект номинациясында син алтын барысы булдың. Әйт әле шуны. Беренче тапкырына түгел бит инде. Беренче тапкыр гына түгел. Бөтенсе диярлек. Бөтенсе диярлек син иң яхшы хатын-кызлар арасында иң яхшы танцеваль проект номинациясында алтын барсын бүләкләндең. Шулай бит? Canım nevesine bireride Minem kebeksinde yaratsan Fakirden da artık siyer idim Dik üzeme seni karatsam mallarıma Yalgınımdan yanıp giyeli Sügenine hiç de ügünmesin Yara deli şaşıp siyeli Bu jır benim repertuarda bek zor orun alıp tura. Çünkü şuşa jırlar bu en birinci adam atlay başlaganlarda jırlay başlagan jır aytasım kele qırqozlarına xatlı da bu jır benim repertuarda var ya. Lakin yazırılıp işlep bitmegeni. Şu an göre Firzar abi Murtazin bilen Zeytun Apaganyoluna bek zor rahmet bu jırni yazıp mena şanıp bergen için Firzar abiga bek zor rahmet. Bu hem popülerliğin algany için de tamaşaçılarga bek zor rahmet çünkü men şın көңелемден аларга рәхмәтле. Алар бу җырны популяр һәм яратып кабул иттеләр дә, аларның тавышлары аркасында бу җыр җиңеп чыкты. Шуңа күрә бу җиңү барыбыз да үзебезнеке, минеке генә түгел. Шушы кырлар уйлап мине Яшьлек елларым үткән Шул юллардан яшьлек Котлыйбыз сине чын күңелдән бүгенге номинацияң белән 15 еллыкның иң популяр хиты бу инде тамашачылар сайлап алган хит гүзәл. Бу инде халык бәясе. Дөрес тамашачыга сүз әйтеп булмый, чөнки алар беләләр, алар безнең моңыбызны, җырыбызны бездән күбрәк беләләр. Шуңа күрә тамашачыга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Менә шушы җырларыбыз яшәсен татар җыры белән. Сәхнәдә дә шуны әйттем әле. Достар, быелгы алтын барсыны менә ул алтын барсыны шундый матур, ләкин авыр дип әйтергә кирәк. Менә кызларны сертеп торалар, хәрбәсен шу әйттереп. Инде безнең җырчыларыбыз җырлый торалар, алар җырлап бетергәннән соң аларга алтын барсын тапшыралар һәм алар монда чыгалар сәхнә орнына. Киттек, менә дә күрәбез дипломнар, чәчәкләр, барысы да әзер. Әйдә, оператор, киттек. Мин сине гомерем буена ышыклап барырмын җилләрдән Өзелсә барасы юлларым күрермен мин күпер гөлләрдән Гомумән күзәткәндә алтын гомумән татар җыры фестиваленең үсешен ничек билгеләп үтә аласыз менә? Беренче көннән башлап бүгенгә кадәр. Ну, ансың инде туганнар еллар үтә бит. 15 ел элек ничек булганда безнең ил 15 елдан соң бүген хәлләр ничек сүздә ул бит йогынты ясамый калмый. Җыр сәнгатенә дә, фестивальләргә дә монда инде теге җыр белән генә дә дөньяны теге сүрәп кенә барып булмагандыр да, шулай да ниндидер яктылык, ниндидер матурлык өсти алганбыздыр, без дә ниндидер өлеш кертә алганбыздыр шушы елларның ничектер мәгънәле, матур, ничектер күңеллерәк итеп үтүенә. Үсеше барыбер күренәдер инде, тамашачылар күрәдер. Үсеше аның шунда яңа исемнәр, яңа җырлар, яңа ниндидер планнар, идеялар, төркемнәр һәм яңача ниндидер карашлар һәм яңа тамашачылар. Шуларны җәлеп итә алган булсак, димәк фестивальнең нәтиҗәсе бар дип әйтә алабыз. Беренче бүлекне без сезнең белән карадык. Тетрәндергеч. Benim
Күрүем буенча, уйлавым буенча, сездә шундый ук хисләр, шундый ук горурлык хисләре туа. Уйлап отырдым, әгәр дә без 15 ел моннан элек бер нәрсә дә эшләмәгән булсак та, барыбер дә халык җырсыз булмый, берничә татар қолы белән йөрәгенә суга-суга җырлап йөрерләр иде. Чөнки безнең ихтияр көчебез шундый. Без тарих буенча шулай атлыйбыз. Шушы көннәрдә мин әйттем инде, мин әйтәм, атка утырып чапкан кеше ул шуып йөри алмый үз тарихында. Шуңа күрә без шундай. Менә инде татар җырының бүген 15 еллыгы карап торам, тамашачыларга, җыр сөючеләргә дөресен әйткәндә, аларның йөзендә халкыбызның рухы, көче, горурлыгы чагыла. Нинди генә авырлыклар булуга карамастан, 90нчы еллардан алып, үзгәртеп куру елларыннан алып, безнең халкыбыз үзенең буыннан буынга килгән рухи көчен югалтмыйча, шушы икътисади саяси заманнарда югалып калмыйча үзен күрсәтте. Кайсыдыр ки вакытта миннән сорыйлар, нинди уңышлыклар булды менә мин эшләгән чорда, хәзер вакытта Рөстәм Нургалич эшли торган вакытта, әйтәм, шушы елларда берничә дистә ел эчендә безнең халкыбызның үзенә мөнәсәбәте үзгәрде. Башка халыкларны гына түгел, үзебезгә дә. Без үзебезнең нинди дә булса тарихи яктамы, башкача нәрсә, нинди генә ярлыклар такмасыннар, без кимсетелергә тиеш түгел идек. Без бу елларда үзебезнең дәрәҗәбезне күтәрдек. Шуның аркасында безгә башка халыклар тарафыннан хөрмәт артты, зурлау артты. Иң мөһиме, без инде үзебезнең сәясәтебез һәм икътисадыбыз аша ирешкән урыннарыбыз, уңышлыкларыбыз аша нинди халык икәнебезне күрсәттек. Шуңа күрә мин бөтен үзебезнең милләттәшләребезгә, бөтен Татарстан халкына, башка төбәкләрдә яши торган татар халкына шиксез рәхмәтемне җиткерәсем килә. Барыбызга да исәнлек, иминлек, матур иттереп башка милләтләр белән тату яшәргә, яңа еллар белән. Яңа еллар матур, уңышлы булсын.